Шулай итеп, Галиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында мөхтәрәм артистлар белән сөйләшүебезне дәвам итәбез. Менә Асия турында бик күркәм генә видео язма карап уздык. Аның истәлекләре, аның язмышы сезнең белән дә бәйле булгандыр әле. Алия аңарда укыгандыр, Найла ханым бәлки. Мин дә укыдым. Укытучы буларак инде бигрәк мактыйлар. Асия апа искиткеч укытучы иде. Телне камил белүче, татар телен камил белүче укытучы. Безне Шамоков Габдулла абый укытты һәм Асия апа. Икесе дә гаҗәеп әйбәт укытучылар иде. Менә мин аны хәтерлим. Бик таләпчән иде, дәрес калдырганны яратмый иде. Минем теге ул вакытта театраль училищеда укыганда Камал театрында репетициялар бара иде. Бер яктан Марсель абый репетициягә чакыра, дәресне калдырырга туры килә. Асия апа шул вакытта инде үзенең менә шушы таләпчәнлеген күрсәтергә туры килгән иде. Мин Асия апаны бик сагынып искә алам, чөнки хәзерге замандагы безнең килгән яшь артистларыбызга менә Асия апа шикелле остазлар җитешеп бетмәй. Менә 110 еллыкка килсәк, инде тагын ниндирәк чаралар үткәрелә. Флешмоблар бик матур булды. Менә Марсель абый Сәлимҗановның туган көне юбилее уңаеннан матур спектакль чыгарасыз. Тагын ниндирәк чаралар бар? Ул чаралар декабрь айында үтәчәк безнең әйме, Олег. Декабрь айында шактый гына зур чаралар театр бинасында да үтәчәк. Халык белән очрашулар булачак, әлбәттә. 110 ел аз вакыт түгел инде ул, менә ниндирәк хисләр кичерәсез үзегез? Театр өчен горурлык әлбәттә күңелдә бардыр инде. Һич шиксез, ничек инде горурланмыйсың. Халык тулып, залны тутырып йөри. Иң сөйгән театрларыбызның берсе бит инде. Әйе. Тамашачылар йөри, репертуар бай. Әйбер яңа әсәрләр туып тора, чыгып тора. Һәм алкышлап сезне һәр вакыт рухландырып торалар тамашачылар. Чынлап та кайчан килсәң идәннәрдә утыралар. Шулай дәррәү басып кул чабалар спектакль биткәч. Менә сезнең икегез бергә, Олег һәм Найла ханым, тудырган образларыгыз сәхнәдә бер-берегез белән уйнау. Ни өчен бүген икегезне бергә җибәрделәр икән? Бәлки сез бик күп образларны бергә дә тудыргансыздыр, юкмы? Бу спектакльдә бармы сезнең? Кызганычка каршы, Олег бик талантлы артист. Аның белән читтән генә карап күзәтәм мин аны, аның белән очрашкан булмады, уйнарга туры килгәне булмады. Менә Ришвәттә бер спектакльдә уйныйбыз. Бер өстәл артында утырабыз. Бер өстәл артында утырабыз. Ләкин сөйләшеп сез ахыры чөнки сезне бүген бик тә уйнатып карыйсыбыз килгән иде шул. Аңа бик нык җавап бирәм, бер репликам гына бар менә өстәл артында утырганда. Нәрсә дисез, Найла ханым? Сез нәрсә, теге республика газетларын укымыйсызмы әллә дигәч? Нинди гәҗит, арка кашырга вакыт юк дип аны бүлдерәм. Монысы да тормышка алынган фраза. Минем дә бик хәтеремдә менә күке авазын алып, күке, телсез күкедә, ул бит инде җырчы егетне уйный, шуннан соң шул җыр аркасында харап була, следователь сорыйндан, җырламыйча булмадымы дисең шул җырыңны. Булмый шул ягъни. Менә шул җыры күңелгә сыйып калган. Инде менә бүген килгәнегез өчен, тамашачыларга шундый бәйрәм тудырганыгыз өчен зур рәхмәт. Тагын бер кат шушы спектакльгә ничәсе була сәгать, ничәдә була тамашачыларны чакырырга, Найла ханым? Спектакль 7 ноябрьдә була. Әлбәттә билетлар сатылып беткән диләр, ләкин әле алда уйнала, күп уйнала, ноябрь аенда да уйнала, декабрьдә да уйнала. Тамашачыларны без түземсезлек белән көтәбез әлбәттә. 7-8 рәхим итегез премьерага. Бик зур рәхмәт театрыбызның. Сезне дә чакырабыз, гафу итегез. Иншалла килмичә калмабыз. Рәхмәт. Менә шулай итеп театрыбызның көнүзәк темаларга һәр даим яңа әсәрләр куя торуы бик тә сөенечле, димәк, ул заман белән бергә атлый. Бездә кунакта Татарстанның халык артисты Наиля Ибраһимова һәм атказанган артистыбыз Олег Фазылҗановлар булды.